Сөйләү кирәк. Шипкинчылар Дунаев Найлаби турында Раул абый әйтмешли, без аны әле бал ашап үскән малай бөтенебездән озак яшәрде уйлаган иде дип әйткән. Чынлап та 80 яшьлек юбилеенда аны Фәрит Бекчәнтәев Голливуд артистлары белән чагыштырып сөйләде. 85 яшь тулганнан соң менә әйтерсең Аллаһ Тәгалә менә шул яшькә кадәр җитте, шул сиңа җитә дигән кебек. Сагындыра. Аның белән соңгы бер әңгәмәдә Дунайдан, Тукайдан башлап Дунайга дигән бер язган иде әңгәмә, чөнки ул уйнаган рольләрне хәзер санап бетереп булмый, тапшыруыбыз узып китәр, әмма ул бик күп төп рольләрдә бүгенге көн герое булсын, татар классикасы булсын, чит илнеке Бамаршының Фигароларын уйнаган кеше ул. Ул Исхакида, Туфан Миңнуллинда, Галискар Камалда бик күп төп рольләрдә. Островскийның танылган Паратовында менә дигән иде ул, төз буйлы, мәхәббәт, искиткеч, талантлы. Бу яктан менә дөрестән дә ничектер алай дип әйтергә яраса инде, барыбер дә күңел тынычрак кебек, чөнки уйнап торган җирдән менә сәхнәдән озаткан кебек инде. Ничектер теге күрмичә торып, югалтып, кая икән ул, нәрсә булды икән дип шулай эзләнүләр, теге исән вакытта ук юксынлар булмады дип әйтүем инде. Әлбәттә аянычлы һәм көтмәгәндә, ләкин шулай да теге эшләп торган вакыттан шулай матур гына соңгы юлга озатылды. Сәнгать өлкәсендә Кирам абый